Бүгін шәһәребезнең 2нче мәктәбендә батырларыбызга багышланган фәнни-гамәли конференция уза. Надеемся, что сегодняшняя встреча оставит теплый след в ваших сердцах. Неизменен и прост, как парламентский трон королевы. Главная базовая ценность — это семья, это родина, это близкие. Покуда сердца стучатся, помните, какой ценой завоевано счастье. Участие в этих конференциях дает прежде всего большой опыт выступления пред научными людьми, посвященными в науку сполна. Так, естественно, это укрепляет веру в патриотизм. Баласы 20 афганчы укыган, алар инде хезмәт юллары куйганнар үзләре. Шушы 2 афган егетебез үлеп калган Афган ягында. Берсе инде ул безнең Гилфанов Фәнис Азган улы, икенчесе безнең Латипов Фаяз Мазгар улы. Гилфановка без инде хәзер инде 4нче ел әйткәнчә шушындый конференция игълан иттек. Районнардан катнашалар. Бездә инде күпчелеге Ютазы, Урусу районнарына киләләр балалар, Баулыдан киләләр. Былтыр да бик күп бала Zoom аркылы да үзләренең чыгышларын яклап чыктылар.